Татарстанга птица фабрикага биребез коробкалар, ячейкалар. Вот и не тебе үзләремен шалаш бирләнәбез. То есть алабыз кагыз, бумага второй серия была әтергә. И күп алгыбыз кили, то что танышырга и общаться, күрешергә күбрәк кешеләрмен. Ай бу поездда нидән соң монда күрешкәннән соң Алла күрсәт, так не булса уйларбыз булыр, так безнеке мин монда яңгыз түгел, безнеке фермерыбыз монда бар, анда үнгә не бизнесмен занимательных кешеләр бар. Я уже приезжаю третий год подряд сюда, и польза есть однозначно. Это новые знакомства, предприниматели, получается, татарские предприниматели всего мира, они кто-то что-то производит, кто-то что-то покупает, и с Кыргызстана начали покупать, и мы начали покупать с Татарстана. Также планируется Худаем Бурса, если все нормально будет, татарский дом в Кыргызстане. Это вот уже на уровне президентов обговорено было. Татарский торговый дом? Нет, просто общественный культурный центр. У нас есть комната в аллее народов Кыргызстана на сегодняшний день одна. И вот планируется построить торговый дом и общественный дом. Вчера у нас была встреча с господином Фаттаховым по поводу создания игровой индустрии в Республике Татарстан на основе татарской мифологии, культуры, потому что игровая индустрия – это вообще сейчас самый мощный инструмент культурной экспансии. Поэтому игровая индустрия, она выполняет тройную роль. Это инновации, коммерциализация и культура. Вот это основная идея, которая позволит завязать взаимоотношения между коллегами из Татарстана, Казахстана, между программистами, дизайнерами и бизнесменами. Последовательная такая схема реализации этого проекта. Дело в том, что мы в Казахстане реализуем уже проект на основе казахской мифологии, но мы хотим как раз продвинуть те наши наработки, которые у нас сделаны в этом направлении, для продвижения уже татарской составляющей именно. Потому что это очень важный момент. В том смысле, что современная молодежь, дети, они познают мир через интернет, а музеи, библиотеки сейчас очень мало пользуются спросом в этом направлении, как источник информации. Поэтому создание вот такого рода игровых приложений на основе татарской культуры позволит татарской культуре завоевать определенное пространство в интернете и формировать, как бы сказать, культурную составляющую подрастающим поколением. То есть это сейчас вообще игровая индустрия, это важный инструмент именно вот образования, познания, тренинга. Беренче жыл гына түгел, инде ничә җиллар буе бергә бит. Алай да булса, без 3 ел элек Төмәндә уздырды федераль Сабантуй. Анда безнең Татарстаннан килде эшмәкәрләре, үзебез җыелдык. Анда без шактый гына эшләрне алып барабыз Татарстан. Үзебезнең җиребездә татар авылларында, Киндерле, Кыткүл дигән авылларда. Янда эшмәкәрләре дә, мондагы хезмәтчеләр дә килеп күрделәр безнең фермалар бар анда. Яннары берничә ел үткәч безгә шундый тәкъдим килде. Әйегез карап карагыз, может быть, безнең якларда да, Татарстан якларында да нинди эшләрне башларга мөмкинчелек табырга була микән? Менә чынлап та без монда 1 ел инде закламы була. Әкртен генә эшләребезне башладык Әлмәт районында. Бүгенге көнгә чыкты экспертиза проектныкы, ул бик зур проект. 1000 баш роботизированный ферма корылачак и 10000 баш хайван үстерү дигән шундый площадка. Әйтергә кирәк, кагазлар буенча бюрократия монда сезнең biraz бүтәнчәрәк безгә караганда җиңелрәк эшләр китте. Алай да булса, булышулар да шактый гына булды. Бүгенге чакта президент куласында протокол, экспертиза үтте, разрешение кыруга алынды. Җирләр хәзер тәртипкә килеп утыра. Алла бирсә, менә 3нче елда без ул эшкә чыкмакчы булабыз. И инде без акырасын яратмыйбыз. 4-5 ай эчендә без уже беренче сөтне, беренче тәмне ризыкларны Алла бирсә Татарстанда торган үзебезнең милләтләшләребезгә табыннарына куярга дип шундый үзебезгә ниятне белдерәбез. Алла Тәгалә гашта сорыйбыз. Шуңа күрә безнең авырлыклар монда күрмим бернинди дә. Себердә безнең бүтәнчәрәк, монда үзенчәрәк, алай да булса
Бүгінгі өзгерішлер көп, барбір екі регион болғаш, анда да біраз генә безгә уже күрсәтә дигән анда күчәсе ягыз бездә башлагыз, бездә тагын бар дип, ул хәлләрдә була, ул конкуренция булгач җиңелрәк эшләргә. Татарларда пек çok abideler бар. Hem бай medeniyet, тарих. Бу hepsini göstermek керек. O tek bir Tatarstanda tulda, Kırım'da, Astrakhan, Tümen'de var, başka yerlerde. Şunun için bizim fikrimiz var. Bu hepsini birleşmek gerekmiz. Nasıl bir turistik marşrut bolsun, onun adı dedik Tatar Tur. Eğer o işlese, inşallah Tatarlar da onun tarihini bilirler. Ve başka milletler de Tatarların tarihini de bilirler ve medeniyetini. O nasıl prensip? O bana Kazan'dan, Kırım'dan, Tümen'den ve başka regionlardan tur firmalar, operatörler, müzeler, medeni merkezler ve aşhaneler, gastinisalar hepsi iştirak edecekler, birleşecekler ve çalışacaklar beraber. No, şimdi 5 tur operator kırdı. O Altay, Kazan, Tümen, Kırım, Ufa'dan da kırecekler anda. İnşallah çok tur operatorlar kirerler.